Туган як, туган авыл. Нинди кадерле һәм якын сүзләр. Адам баласы кайда гына яшәмәсен, ниләр генә кылмасын, аның юллары туган ягына барып тоташа. Туган җир безне гомер буе зата бара, яшәргә көч, дәрт-дәрман бирә. Эх, аю кидергән, монда кызлар бер дигән. Кәләш сорап йөрмәгез, кызлар үзебезгә дигән. Дип җырлыйлар аю кидергән авылы хакында. Чыннан да, авылның кызлары да, егетләре дә бик уңган булганнар шул. Хөрмәтле телевизор караучылар, мин Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүген сезне туган авылым аю кидергәнгә сәяхәткә чакырам. Исеме дә нинди бит аның, үзенчәлекле дә, горур да, кыю да яңгырый. Киттекме? Аю кидергән авылы Апас районының иң матур һәм иң үзенчәлекле авылларының берсе ул. Без авылыбызның исемен дә, үзен дә бик яратабыз. Искиткеч матур урында урнашкан, кечкенә генә чын татар авылы. Авыл зур булмаса да, яшәеш өчен кирәкле булган һәр нәрсәсе бар аның. Бүгенге көндә авылда 150-гә якын кеше яшәп ята. Безнең кечкенә генә авылыбызда бүген зур бәйрәм авыл көне. Без аны зур түземсезлек белән көтәбез. Әйдәгез, бәйрәмгә күзәтү ясыйк әле. Әлеге бәйрәмебезнең төп максаты борынгыдан килгән гореф-гадәтләрне саклау, халыкны очраштыру, аралаштыру, туган нигезләргә тартып кайтару. Киләчәктә дә балаларыбыз туган җанлы булып, туган җирнең кадерен белеп үссеннәр иде. Бәйрәмнең мәчет каршында үтүе дә бәйрәмгә аерым бер җылылык, рәхәтлек, нур исти кебек. Менә кайттым әле улым. Мин гомергә сиңа бурычлы. Җанымдагы олы мәхәббәт, өретерлек, алтын кырычны. Хыялыма җитәр идем микән, икмәгеңне ашап үсмәсәм. Болындагы саф һаваңны сулап, шишмә суың әгәр эчмәсәм. Авыл көне азан тавышыннан башланып китте. Олы урам матур бер әһәнгә төренде. Бу мизгелдә авылның һәр кешесе авылыбыз яшәсен дип теләк теләгәндер. Шушы урында бәйрәмнең төп игенәчеләрен дә атап үтәсе килә. Алар Имамов Зөфәр, Зияддинов Ришат абыйлар һәм Фазылҗанова Резида апа. Авылдашларыбыз арасында да бәйрәмгә акчалата ярдәм кулы сузучылар шактый булды. Девиз такой минем: бергән югалмый. Бер кашан да ялмагыз, булышыгыз берегезгә. Акчасы беләме, шәне беләме, утыны беләме? Беребезне берне ратмагыз, потому что сез даже авылдашлар түгел уже. Потому что сез бөтенегез уже хәрендәшләр. Потому что за столько веков монда бөтенесе бергә инде таралышып китеп бер җизар булды менә. Сезгә бик зур рәхмәт, исән сау булыгыз. Бергән югалмый. Авылның тарих битләренә күз салыйк әле. 1993 елларда аю кидергән авылы иң артта калган, тарала башлаган авылларның берсе була. Агроном белгечлеге алган Галәддинов Мансур абыйга аю кидергәнне мөстәкыйль хуҗалык итү өчен шактый тырышырга туры килә. Һәм ул үз дигәненә ирешә дә. Мансур Рәхимҗан улы җитәкчелегендә хуҗалык тормышы үргә китә. Бүгенге көндә дә әлеге шәхескә рәхмәтебез чиксез безнең. Хәзерге вакытта Мансур абыйның эшен лаеклы дәрәҗәдә дәвам итүче кешебез бар. Зияддинов Ришат Ринат улы. Ул авылыбызның басу кырларына яңа сулы шырды. Нур хуҗалыгы бу ай кидергән авылында 4нче ел эшлибез. Аллаһка шөкер, эшебез үзенең җимешен китереп бара. Тырышып эшләгәч җимештә була диләр. Чарада районнан килгән мөхтәрәм кунаклар да бар иде. Менә Гөлүсә Гомәровна әйткән иде, безнең авыл читтә тора дип. Мин поправочка ясыйм. Безнең районның иң беренче авылы дип әйтсәң дөресрәк булыр ул. Читтә түгел. Иң беренче булып санала дип әйтергә кирәк. Бәйрәмне оештыручы кызларга Апас муниципаль районы башлыгы Җиһаншин Айрат Габделхак улы исеменнән рәхмәт хатлары тапшырылды. Менә бит алар авылыбызның иң тырыш, җитез, уңган булган кызлары, бәйрәмне тудыручы кызлар. Авылыбызны милли рухка, шатлыклы авазларга күмүчеләр. Рәхмәт сүзен җиткерәсем килә Гөлүсәгә. Һәр вакытта район өчен айгырып, шатланып яшәй. Безнең дә Татарстан 24 каналына
interвьюларга чакыра. Рәхмәт Гөлсә сезгә. Киләчәктә сезгә саулык, сәламәтлек, барыбызга да саулык, сәламәтлек, тырныш күк йөзе теләп калам. Бәйрәм белән барыгызда, хөрмәтле райондашлар. 2023 ел Россиядә педагог һәм остаз елы дип игълан ителде. Шул уңайдан без дә авылыбызның хөрмәткә лаек булган өлкән укытучысы Хикмәтуллина Нурҗихан апаны бүләкләп үтәргә булдык. Бүгенге бәйрәмдә бик зур хисләр кичерәм. Үземнең укыткан укучыларымны күрдем. Алар белән күрештем, алар белән сөйләштем. Бик рәхмәт аларга. Барысы да үзләренең юлларын тапканнар, тормышларында, Аллаһка шөкер. Шуңа шатланам. Бәйрәм гөрли. Кемдер махсус кунакларыбыз, эстрадабызның якты йолдызлары Рамилә һәм Рамил Хәйретдиновларның моңлы җырларын тыңлый. Ә кемдер шашлык белән сыйлана. Ах, исләре дә исләре бит. Кемнәрдер зур горурлы хисе белән аю көйдергән хэштегын тотып, яраткан артистлары белән фотога төшә. Балалар исә сату нокталары тирәсендә бөтереләләр, тәм-томнардан авыз итәләр. Алай гына да түгел, рәхәтләнеп батутта сикрәләр һәм каруселдә әйләнәләр. Өлкәннәр дә алардан калышмыйлар. Күрәсең, яшьлекләрен искә төшерәләрдер. Нинди бәйрәм биюләрсез булсын, әйдәгез, бигәләр! Әйдә, баҗарым. Безнең нәни кызларыбыз. Аю көйдергән. Авылымның исемен атагач, күпләр кызык дип елмаеп куялар. Чыннан да, авылыбызның исеме бик үзенчәлекле шул. Аю көйдергән авылы кыйссасы шуннан булган. Мәмәт бабай белән Гөлнар карчык яшәгәннәр биредә. Авыл бик зур булган инде. Алар хәзердә аталып кертәл ул Марта бакчасы дип әйтеп. Марта бакчасында алар умарталар тотканнар. Монда урманнар күп безнең. Бу якта Чермешән ягында әйтеп хәзердә олы урман, кече урман дип йөртәбез безнең яктагысын. Бүреләр, аюлар, төлкеләр бик күп яшәгәннәр. Менә шушы марталарын Мәмәт бабай белән Гөлнар карчыкның марталарын җимереп ашап китә торган булганнар балларын. Инде моңа ничек тә хәйлә табырга кирәк. Гөлнар карчык бик хәйләкәр булган. Ул алай итеп уйлашканнар. Башка марталарны авыл халкы ярдәмендә кырыга алганнар. Инде бер мартаны шунда калдырып, балсылап, бу марта иясын салам күче арасына кертеп куйганнар. Аю кирегә ишек калдырганнар. Хәзер бердән-бер заман аю килә. Керә, ишекне тымалап куялар. Тирә-якта монда кешеләр була инде, хәзерләнеп куйганнар. Шырпы тертеп саламны яндыралар. Бик көчле ут кабада, монда аю акырып, бакырып, урманга кача. Шуннан соң аю бу якка эзен суыта. Кызлар бәйрәм гөрли армадыгызмы әле? Юк, армадык, бик күңелле, бик рәхәт, чәй эчеп торабыз менә. Рәхмәтләрен кешенең халыклар күп. Рәхмәтләрен ишетү үзе бер бәхет, рәхәт. Булай армадык бер нәрсә. Күңелле. Безнең янәшәбездә бәйрәмнең төп оештыручыларының берсе дә басып тора, ул минем әни ничек кәефләр? Бик шәп, Аллаһка шөкер. Оештырган вакытта куркып тордык, килүчеләр булыр микән шушындый очрашуларга дип. Хәзер шушындый ниле заманда, матавыклы заманда туганнарны берсен-берсе очраштыру теләге белән шушындый бәйрәм оештырырга уйладык. Бик әйбәт булды. Аллаһка шөкер, бөтен туганнарыма да бик зур рәхмәт. Минем безнең инициативаны хуплап, шушындый бәйрәм оештырганнар өчен барсына да бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Иганәчеләребезгә бик зур рәхмәт. Безнең сүзебезне күтәреп алып, шушындый мул табыннар, мул бәйрәмнәр, күңелле бәйрәмнәр оештырырга булышканнар өчен бик зур рәхмәт барсына да. Өстәл тулы сый-нигъмәт. Чәй табыны артында ак яулыклы әбиләребезне күрү күңелгә рәхәтлек бирә. Мен дидем бүгін.
Тегенеке мин әйтәм, миннән дә карт кеше юк, мин белмим инде мин әйтәм. Эй, малай, менәсе килә бит. Үземнең картлыгымнан. Картлыгымнан да ялам. Авылыбызда шуның кадәр кешене күргәнегез бар идеме? Юк, яшик җәрмен кәшкәтле бар. Субханалла, быел бигрәк тә күп, бигрәк тә зур инде нәрсә әйтергә дә юк. Әле сезнең балаларыгыз да кайтканнардыр шулай бит? 20-дән артык. Бар да кайткан, барының да күрәсе килә. Таң тегенеке кайсы кичә кайтты, кайсы бүген төнне кайтты, кайсы иртәгә кайтты. Анда өстәлне күләгән. Шушы өстәлне буягына түгел, анда ызба буе өстәлне былтырда шулай күләгән. Бер күңеллелек шулай бит? Ха. Биредә нәниләр өчен дә махсус өстәл әзерләнгән. Балалар, ничек сезгә бәйрәм? Яхшы. Уеннарда катнаштыгызмы? Нинди уеннарда уйнадыгыз? Шүлмәк ату. Атта сикерү. И все. Бүләкләре шадымы соң? Әйе. Егетләр, сәлам, ниш кәйфләр? Әхиба. Во. Бәйрәм шәпме Илназ? Во. Шулай ук әйме? Әле нәрсәләр ашыйсыз соң? Сыйланасызмы? Да. Ага, карбыз ашыйсызмы? Авыл көне, көтелмәгән сюрпризлар көне дә әле ул. Эстрадабызның танылган җырчылары авылны җыр-моңга күмсен әле. Мин дә кунакларыбыздан калышмаска булдым. Туган авылыма кайтып, бер җырламагач та нинди авыл көне булсын ди. Румия Палатыпова авылыбызның иң тырыш кызларының берсе. Нечкә күңелле, шигъри җанлы шәхсебез. Шушы авыл көненә багышлап, мин ел саен берәр шигырь язырга тырышам. Менә рәхим итегез, тагын берсен укып үтәсем килә. Туган ягым. Туган ягым гүзәл табигатьле, ямлы аның инеш буйлары. Төпсез күле, марталысы, атау, саз буйлары. Таныш миңа һәрбер тузаны. Уч табаны кебек тау астында җәйрәп ята минем авылым. Җәен кайтсам яшеллеккә күмелә, кышын кайтсам ап-ак кар калын. Иртән чыксам көтү туган тавыш, хәл әхвәлен белешә күршеләр. Шилтер-шилтер чишмә агышына кушылалар тавык ишеләр. Кичә генә берәү сарык калса, дусты алып куя сыерын. Берсе янга тагын иптәш кирәк, уздырырга күрше планын. Әйе, быелгы бәйрәм милли төсмердә оештырылды. Авыл көнендә иң матур милли кием иясе һәм озын тулым бәйгеләренең җиңүчеләре билгеләнде. Кул көрәше аеруча зур кызыксыну уятты. Ләйлә безнең бүген кул көрәшендә җиңү яулады. Ләйлә, син әле әзерләнеп килгән идеңме? Мин бу бәйгегә бик тә шатланып, әзерләнеп килгән идем. Башка сабан туйларында да катнашасыңмы? Аксу сабан туенда тагын шул беренче урынны алдым кул көрәше буенча. Менә бу көрәш бәйгесендә нәрсәне белергә кирәк? Моның сыры нәрсәдә? Бернәрсә белергә кирәкми, кул кеше күбрәк кирәк. Дә башка ниләр кирәкми? Эшләргә һәм эшләргә. Котлыйбыз Ләйләне. Мин бәхетле, синең белән бергә шагынла. Авыл көннәре әлбәттә инде елда үткәрелә, һәрбат үткәреләр. Аллага шөкер, менә аю китергән авылы халкы шундый матур бәйрәм оештырганнар. Алар үзләре кичкенә булса да, авыл кичкенә булса да. Бик күп матур халык җыелган, шундый нурлы, шундый матур, шундый күркәм, шундый безне ачык йөз белән каршы алдылар. Бик зур рәхмәт аларга. Менә ниндидер аерым әзерлек эшләре алып бардыгыз? Әлбәттә, без инде махсус туры килә торган, авыл бәйрәменә туры килә торган халыкчан җырларны әзерләдек. Халыкчан киемнәр, халыкчан миллирәк киемнәр. Шул ук вакытта халыкка якын булган, халыкка дәртле булган, халыкның күңелен күтәрергә теләп, шундый күңелле җырлар җырларга тырышабыз. Туган нигезләрен сагынып кайтучылар бихисап. Авыл көне безне очраштыра, күрештерә, матур хатирәләрне яңарта. Бик күркәм бәйрәм оештыргансыз, бик зур рәхмәт сезгә. Барысы да ошады. Аеруча сезнең оешкан төстә авылыбызны шушылай якын итеп кайт. Авылыбызга туган нигезләренә
кайткан кунакларны каршы алуыгызга без бик шатланып киләбез һәм дә шушы авылның табигатенә сокланып бик матур яшәүчеләргә авылыбызның нигезе, авылыбызның күркәм дәвамлы булуына, авылыбызның шушында яшьләр калуына без бик шат. Көтеп аласызмы менә бу бәйрәмне? Әйе, без көннәр түгел, сәгатьләр белән санадык бу авылны. Инде 2 айдан бирле көтәбез шулай. Әйе, бәйрәмне көннәр генә түгел, сәгатьләр белән санадык. Бик рәхмәтлебез. Бик күп халык җыелган. Тагы да шулай очрашырга язсын, тагы да шулай күрешергә язсын. Бик зур рәхмәт сезгә. Башка елларда иң беренче елда да бик әйбәт булды. Бу елда бигрәк тә матур. Шуны организованный. Сиңа инде гөлсә бик зур рәхмәт. Сенең тырышлыгың белән, наверное, шундый матур бәйләрне генә оештырып була. Рәхмәт. Сез бигрәк тә матур, бигрәк тә матур. Безнең авылның килгәне. Булай ук сагынып кайтасыз. Мин нәкъ үземнең авылыма кайткан кебек кайтам. Үземнең авылыма булай кайтканым юк. Бу авылны бигрәк тә яратып кайтам. Һәр сүздә, һәр карашта, һәр хәрәкәттә ярату хисләре ярылып ята. Авылны, аның халкын, аның нигезен ярату бу. Сагынганбыз сине, авылым. Без балаларыңны сыйындырганың өчен рәхмәтлебез сиңа. Авыл көне елдан ел үссен, камилләшсен иде. Авылым матур, халкым динле. Олы урамның нәкъ уртасына урнашкан мәчет кеше күңелендә горурлык уятып, авылга ям биреп тора. Әлеге мәчет Галәддинов, Мансур һәм Садриев Габдулла абыйлар тырышлыгы белән төзелә. Корбан гаете бәйрәмнәрендә кешеләр яхшы шактый гына җыелалар. Бик шушы кичкенә генә авылга 60лап кеше җыела. Ул ураза гаетенә шулай ук, корбан гаетләрендә дә шулай ук. Инде җомга намазларына, илия намазларына килгәндә, бу бит әле ислам мөселман дөньясында җомга намазы иң олылардан санала. Анда 2 рәкъәт фарыз бар. 2 мәртәбә азан әйтелеп, җомга намазы укылырга тиеш. Менә булар инде без шушы җомга намазларда укырга тырышабыз. Илия намаз авылда 5 вакыт намаз әйтелә. Аллаһка шөкер, репродукторлар бик көчле эшли. Bütün avul halkına iştilip, даже күрше авылларда да iştile. Зират буенда юлаучылар эчендә кечкенә генә мәчетебез бар. Ул Имамов Зөфәр абыйның тырышлыгы белән төзелә. Бина якты, нурлы, ерактан үгезне дәшеп тора. Бәдига чишмәсенә төшмәгән кеше калган микән? Юктыр мөгаен. Бала чагыбыз шушы тауны бер төшеп, бер менеп бетте. Тәмле дә соң чишмәсенең сулары. Бүгенге көндә Гыйбадуллина Әлфия апа һәм аның балалары чишмә буен чиста, матур хәлдә тотуга зур тырышлык куялар. Күрегез, нинди хозурлык. Бакчы әби бабайныкы булган бит инде, элек әбиләр булган бит инде монда торган. Инде менә мин килгәнгә 69-нчы елына килдем буга инде мин. Шуннан бирле инде безгә калды инде. Алар инде вафат булдылар. Аннан соң инде шул иптәшем белән инде без күзәтеп карап тордык инде шул арындырып торабыз инде. Шүп-чарлардан чыганакларын чистарткалап торабыз инде. Карамасаң булмый бит инде бер әйбердә. Рамил чәй истәлләрен ясады, шушал скамейкаларына куйды инде. Һәрбер кеше диҗал итәсе килсә шушанда төшеп утырсыннар ди. Шашлык пешерә торганнарын да ясап пешереп куйды инде. Түркедә уткына чыгармасыннар ди. Рәхәтләнеп җал итсеннәр ди. Без авыл халкы санаторийларга, җалларга барып җырып булмый ди. Җал итсеннәр, бөтен авыл халкына ди, шушал урын булыр җал итсеннәр ди. Менә шулай итеп ясадык инде, тырышабыз. Безгә дә яшәр булсын инде. Чишмә чыганагы бит. Карап торган өчен Аллаһ Тәгалә безгә дә ярдәмен бирсен, исәнлек, саулык, сәламәтлек бирсен. Шуны бит инде без эше бискән балалар бит инде. Менә мин әле балаларга да синең үзеңнең балаларыма да 2 балам бар менә. Һәм әйтәм инде менә без кичкенә вакытта бит инде суны терлекләргә күп асраганнар, маллар күп тотканнар бит инде әтиәниләр. Без инде анда мин киентә белән шушыннан таулардан менгәнем әлдә истә менә. Унышар киентә су ташыдырым терлекләр ширергә дип бит инде. Аннан соң инде шунда олы апалар чәйләр иде менә шуннан. Мин тау башында уйнап утыра идем. Алар менә чәйләр иде дә битен суалырга, алар менә алмаш миялар атып буса да белеп китәдер инде. Яда буса инде аларның иләренә кайтарып куя инде су белән инде. Менә шундый шакларым бик истә инде.
Сағынам, конечно, ауылны инде кайтырга бик тырышабыз. Яни, менә исән чагында инде кайтырга насыйп булсын. Инде мәрхүм 6 ел элек инде, яни исән чагында ишекләр ябылмаганда кайтасы иде инде. Бик кайтырга тырышабыз. Игенченең уңганлыгы, игенченең хезмәт яме, игенченең тырышлыгы кырларыннан күренә. Чыннан да, авыл халкының уңганлыгы, булганлыгы безнең кырларыбыздан күренә. Авылыбызның кояшта ялтырап яткан иген кырлары һичшиксез мул уңыш бирер. Юл буендагы басуларда үсеп утыручы көнбагышлар уянып кына киләләр төсле. Тиздән бар дөнья яктылыкка күмелер. Авыл халкы ни белән шөгыльләнә диярсез? Хәзер белерсез. Авылыбызның иң тырыш гаиләсе Гөлинә һәм Фирдүс Абдуллинарга юл тотыйк. Бусы яшь хәзер генә без аулаган сыер, моңа әле бер 10 көннәр генә. Менә шулай тирлекне асрый башладык 10нчы елдан. 5 сыердан башладык. 10нчы елына бик каты кырылык килде. Алланың рәхмәте яусын классташым Исламга Золотой колыста эшли торган иде. Ул безгә очрашуга баргачтан миңа бер КАМАЗ печән алып җибәрде. Очрашуга барган җиремнән. Һәм без шуннан кырылык булса да, шул тирлекләребезне бетермичә алып кала алдык, тирлекләрне саклап кала алдык. Без шуннан тирлекчелекне, сыерларны үрсетә бүгенгесе көнне 11 сыерга җиттек. Булай менә шулай һәрбер тана булып без аулаган сыерларны үзебез башмак итәбез, башмактан аннан соң без аулагач сыер булалар. Яхшыга калса, сөтне яхшы бирсәләр, без аларны алып калабыз. Әгәрдә инде начарга калсалар, суеп сатабыз. Элек без кул белән саудык, ул вакытта бездә 4-5 сыер иде. Хәзер инде 11 сыерга булгачтан, аны инде кул белән савып өлгертеп булмый, берничектә сөтне бит инде иртәдә җыя, кичтә җыярга тотындылар. Өлгергә кирәк 2 аппарат. Шу 2 аппарат белән хәзер сыерларны савабыз. Bir sıyırga 10 minut vaqt җитә. Бик рәхәт. Кул белән сауганда 15 минут вакыт иде. 5 минутка булса да барыбер файдасы бар. Юлыбызны дәвам итик. Күпләр шәһәргә ашкынганда авылыбызның яшь гаиләсе Альбина һәм Илфат Гәрәевләр туган нигезләрендә төпләнеп калырга булганнар. Җир эшенә, авыл хезмәтенә үлеп гашыйк шулалар. Аллага шөкер яшибез шунда. Безнең эш бар, тирләр бар. Мартала бар, бақшы, пожалуйста. Яшибез, балаларыбыз бар. Үзебезгә ярдәм итәргә хатын бар. Әтияне бар, исән сау, Аллага шөкер. Основной безнең хезмәт инде сыерлар. Безнең бит 25 пар сыер асырам мин. Аларны бит без ауларны сатып барам мин ичкәннән тугач. Без сөт белән генә ин. Хәзер минутта сөтнең бәясе юк. Пожалуйста, 11 тәңкәгә төште. Дарымы хәзер. Без минуска эшлибез. Bu günlerde. Buraya varsa indi. Bitirebiliriz. Bize asarap olmuyor hayvanını. Sıyırlar için bunlar öküzler spesiyalni, nesilli kapatılgan. İkisini mahsus kaldırasınız. Mahsus. Biz ikinci zaminga yürüsken tekşirtilgen beş kanların beş olar beş. Spesiyalni şu sıyırlar için kapatır için tarayın. Монды яшьләребез булганда авылыбыз яшәр, гел үсештә булыр. Авылыбызның даны сүнмәсен. Бүгенгә сәяхәтебез шуның белән тәмам. Сине яратып, синең кызың Гөлүсә.